Мин Гөлназ Котоева, Башкортстан язучылар һәм журналистлар берлектәре әгъзаһы, шагыйрә, Башкортстан кызы журналының баш мөхәррире. Мин Татарстан халкын бөтә башкорт халкы исеменнән шигърият байрамы менән котлайм һәм үземнең бер шигъремне тәкъдим итәм. Башкорт татар бер үк кулдың ике бармагы һымак, ай менән кояш кеүектәр, аерымлар, ни кылмак. Башкорт татар бер үк гөлдең балку сәсәге төсле, бер агастың тамырдары, шунда бердәмлек көсе. Башкорт татар бер атанан ер йөзенә таралган, кардәшлекте өстен күреп, тату яшәйдәр һаман. Башкорт татар бер яйгырдың сагылышы күктәге, әмма улар бер иш түгел, һәр берсенең үз тәме. Төрленән хасил моңдарда балкыйлар бергә. Без бит көчле дуслык менән, без бит мәңгегә бергә.